Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Құрбан ғайты мүбәрәк булсын. Әлмәтлілер бәйрәмне яңартылған үзәк мәчеттә каршы алды. Мұнда төзекләндерү эшләре 3 ел дәвамында Татнефть компаниясы тарафыннан үткәрелде. Бірләшү, кеңәшләшү, ярдәмләшү көне. Азнакай мөселманнары құрбан ашлары уздыра. Құрбаншыларға теләүчеләр Аллаға шөкер күп, сарыклар җитәрлек алып килделәр. Бәяләп бетергесез хезмәт, социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәр белән котлádылар. Эш авыр әйе, аларның әбиләрне барыбер аңларга кирәк, төрле әби бар арадан. Бар инде характерлары, бар бик йомшаклары. Бүтін дөнья мөселманнары ислам диненең иң изге һәм иң мөкаддәс бәйрәмнәреннән берсе булган Корбан бәйрәмен быел 16 июньдә билгеләп үтте. Әлмәт районы мәчетләрендә дә гаит намазы укылды. Тантананы безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Сүз Энҗе Хәсәншинага. Быел гаит бәйрәм намазы төзекләндерүдән соң Әлмәт шәһәренең Ризаддин Фахриддин исемендәге үзәк мәчетендә укылды. Монда төзекләндерү эшләре 3 ел дәвамында Татнефть компаниясе тарафыннан үткәрелде. Бәйрәм Коръән аятлары уку белән башланып китте. Аннан соң Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов мөселманнарны Корбан бәйрәме белән котлады. Һәм Россия президенты Владимир Путин һәм Татарстан рәисе Рустам Миңнехановның котлауларын укыды. Илфар Хәсәнов үз вәгазен гаилә темасына, ир белән хатынның никахтагы мөнәсәбәтенә багышлады. Ул ассызыклаганча, ислам җәмгыятендә гаилә институты зур әһәмияткә ия. Ир белән хатынның авырлыкларга, тормыш сынавына карамастан, никах һәм гаилә кыйммәтләрен саклап калуның бик мөһим икәнен аңлатып үтте ул. Вәгаздан соң җәмәгать белән гаит намазы укылды, тәкбирләр әйтелеп, илебез, республикабыз һәм шәһәребез иминлеге өчен дугалар кылынды. Бәйрәм намазыннан соң җыелганнарга Татарстан рәисе мөрәҗәгать итте. Ул Әлмәтнең яңартылган мәчете өчен мөселман дини агарту үзәгенә әверелүен ассызыклады. Бу Татарстан өчен түгел, ислам дине өчен бер үрнәк. Менә шушы мәчетне күргәч, аның эштәлеге бу теге нигенә түгел, кирип намаз кына кылу түгел, бу тормыш, бу ислам дине өчен зур шундый бер центр. Әле моның ахырда булачак, менә монда янда яңа иске бина булса, аны яңартып, анда мәдрәсәсе дә була, башка мөмкинлекләре дә була. Әлбәттә шушы изге эшләрне кылган кешеләргә зур рәхмәт. Мөселманнарны Корбан бәйрәме белән Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов тәбрикләде. Надеемся, что эта мечеть будет способствовать. Бу мәчет мөселман дини агарту үзәге безнең берләшүебезгә этәргеч булуына без өметләнәбез. Безнең республикабызда күп милләтләр яши. Без бердәм һәм бергә зур игелекле эшләр башкарабыз. Аллаһ бирсә, шулай дәвам итәргә насыйп булсын. Под вашим руководством я обещаю, чтобы это продолжалось и дальше. Мәчет ачылышына махсус чакырылган Әлмәт кафедраль соборы рухани Олег Чугунов мөселманнарны бәйрәм белән котлады һәм бу матур объектның кеше җанын коткару үзәге булуын теләде. Энҗе Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гаит намазыннан соң әлмәтлеләр Корбан чалу урынына юнәлделәр. Әлеге йоланы башкаручыларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Татнефть компаниясе һәм шәһәребез җитәкчелеге тырышлыгы белән Әлмәт шәһәрендә күп еллар дәвамында Корбан чалу өчен махсус урын оештырыла. Корбан чалырга килгән әлмәтлеләр тудырылган мөмкинлекләрдән бик канәгать калуларын белдерделәр. Корбан итен эшкә бүләм. Бер эштән берилешен үзебезгә калдырам, эштән берилешен таратам, эштән берилешен туганнарымны җыеп мәҗлес үткәрәм. Әйбәт оештырганнар, бөтен мөмкинчелекләр бар монда.
Быел корбан чалу өчен сатуга тикшерү үткән 1100 баш сарык кертелде. Әлмәт дәүләт ветеринария оешмасы җитәкчесе баш ветеринар табиб Реваль Мухаммаджанов сүзләренчә, терлек республикабызның Әлмәт, Лениногорск, Зәй, Алексеевск, Чистай һәм Актаныш районнарыннан гына китерелде. Әлмәтлеләр корбаннарын чалгач үзләреннән мәдрәсә шәкертләре өчен дә өлеш чыгарырга ашыктылар. Моның өчен Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан махсус ит кабул итү урыны булдырылган иде. Әлеге мәйданнан тыш быел сарыклар Тәскирә мәчете территориясендә дә сатылды. Монда да мөселманнар өчен терлекне чалу һәм эшкәртү мөмкинлекләре тудырылган иде. Безгә шундый ошады, бу җир ни өчен дип әсәгез, аның бөтен условиялары бар. Корбан чала торган җирдә сарыклары да матур, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Аны чалалар, урнаштыралар, чабалар, кирәкле җирләренә урнаштыралар. Кирәксә үзең белән алып китә аласың, кирәксә калдыра аласың. Һәм алар үзләре соңыннан кирәкле урыннарына урнаштырып, җиренә җиткереп, асан хәйрли итеп тәмамлыйлар. Корбан бәйрәменә багышланган чаралар шәһәребезнең паркында дәвам итте. Соңгы елларның күркәм гадәте буенча биредә әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунаклары өчен күңелле ял итү оештырылган иде. Әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунаклары өчен Ураза һәм Корбан бәйрәмнәрен гаилә белән шәһәр паркында бәйрәм итү күркәм гадәткә әверелде. Бу елда җылы кояшлы көндә монда бәйрәм итүчеләр күп иде һәм алар өчен төрле күркәм чаралар оештырылды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Чараны Әлмәт районы имам мөхтәсибе урынбасары Рузил хәзрәт Ихсанов Әлмәтлеләрне Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сыңгатуллин исеменнән бәйрәм белән тәбрикләп ачып җибәрде. Ул әлеге бәйрәмнең кешеләрнең малларыннан өлеш чыгарып, Аллаһ юлында корбан итәргә ирәнүен ассызыклады. Шулай ук ул районыбыз хакимиятенә, шәһәр паркына һәм Ансар Хария фондына бу гаилә бәйрәмен оештыруда ярдәм иткән өчен рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәмгә килгән Әлмәтлеләрне кайнар пылау белән сыйладылар. Быел моның өчен 1000нән артык порция әзерләнде. Әлмәт шәһәре мәчетләре халыкны бәйрәм кыймагы, кайнар чәй белән дә сыйлады. Динар мәчетенең хәзрәте һәм иптәшләре шунда безне сыйладылар, тәмле чәйләр, пирожкилар белән, кыймаклар белән. Алланың рәхмәте яусын, исән сау һәрберебезгә исәнлек, саулык бирсен Аллаһ Тәала. Һәрберне җылларны да шулай каршы алырга язсын. Паркка килеп, кардәшләребезне күрәбез, туганнарыбызны, дусларыбызны күрәбез. Бу да менә кардәшләр арасында якынаю. Шулай ук менә әлхәмдүлилләһ һәр мәчет пловлар өләшә, эшпишмаклар, кыймаклар, чәйләр өләшәләр. Мөселманнарга гына түгел, менә шунда килгән бөтен кешегә дә, бөтен дин әһленнән булсын ул, кем генә булмасын, сорап тормыйбыз, син нинди диндә, ни өчен килдең дип, монда килгән икән, әлхәмдүлилләһ, бәйрәмебез белән уртаклаша икән, ял итәргә, күңел ачарга килгән икән. Бөтенесеннән дә сыйлыйбыз, барчасында менә шушы бәйрәм хисе булсын. Шулай ук балалар төрле уеннарда, викториналарда катнашып, баллы бүләкләргә һәм аттракционнарга билетларга ия булдылар. Корбан бәйрәменә багышлап, мөмкинлекләре чикле булган шукраклар һәм күрмәүчеләр өчен бәйрәм табыны әзерләү күркәм гадәткә әверелде. Быел да әлеге чарада хезмәттәшебез Инҗи Хәсәншина булып кайтты. Сүз аңа. Быел Әлмәт мөхтәсибәте Ансар, Мәдәният һәм ял паркы Хария фондлары белән берлектә мөмкинлекләре чикле булган әлмәтлеләр өчен бәйрәм табыны әзерләде. Әлеге чарада 80 әлмәтле катнашты һәм алар корбан итеннән әзерләнгән тәмтыннар белән сыйландылар. Бәйрәм чарасын ачып, кунакларны районыбыз имам мөхтәсибе урынбасары Биләл хәзрәт Ибраһимов сәламләде. Ул киләчәктә дә мөхтәсибәт күрмәүчеләр һәм шукраклар җәмгыяте белән эшне дәвам итүен ассызыклады. Шулай ук ул килгән кунакларга рәхмәтләрен җиткерде, аларга сәламәтлек һәм бәрәкәтле тормыш теләде. Ул үзенең чыгышында Корбан бәйрәменең тарихына тукталып китте. Ибраһим һәм аның улы Исмәгыйль пәйгамбәрләр тормышыннан мисаллар китерде. Корбан бәйрәменең күп хикмәтләрен аңлатып китте. Бәйрәмгә килүчеләр дә оештыручыларга рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Күп еллар шушы паркның Асул кафесына безне Әлмәт районының мөхтәсибәте фонд Ансар безне шушлай зурлап мәҗлесләргә чакыралар. Корбан бәйрәменә, Ураза бәйрәменә без бик рәхмәтлебез аларга. Безне мөмкинлекләре чикле кешеләрне онытмаганнар өчен, безгә шулай ярдәм иткәннәр өчен Ходай аларның да сәламәтлекләреннән ташламасын.
Благотворительләргә, кемнәр менә ярдәм итә шул фондга, аларга да бик зур рәхмәт. Әлеге чаралар өчен мин бик рәхмәтлемен чакыручыларга, безнең организаторларга, Әлмәт мөхтәсибәтенә, чөнки монда физика мөмкинлекләре чикле кешеләр, алар бергә аралашалар, күңел ачалар, шундый дини иман нуры ингән бәйрәмдә катнашу алар өчен үзе бер байлык дип әйтер идем. Чара республикабыз һәм районыбыз үсеше өчен дуга кылу белән тәмамланды. Тулырак әлеге чаралар турында сез 21 июнь кичке 8-дә эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗе Хасаншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында яшәүче мөселман халкы Корбан гаетен зурлап бәйрәм итте. Мәчетләрдә бәйрәм намазлары, шулай ук корбан чалу гамәлләре үткәрелде. Быел да Корбан гаете Ознакай шәһәренең Ак мәчетендә иртәнге намазны уку белән башланып китте. Мөхтәсиб Азат хәзрәт Талибуллин мәчеткә килгән дин кардәшләрне бәйрәм белән тәбрикләп, дуга аятлар аша иманнарыбызны тагын да ныгытырга чакырды. Иманнары белән тулыландырган, нурландырган, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мактауларыбыз һәм Борынгыдан килгән гадәт буенча гает намазыннан соң корбан чалынды. Районда бүгенге көндә 50-дән артык мәчет эшләп килә һәм аларның барысында да менә шундый чаралар үткәрелә. Иң изге теләкләр белән корбан чалына. Шунысы куанычлы, корбан чалдыручылар арасында яшьләр дә, өлкәннәр дә бихисап иде. Ислам динендә шундый ни бар бит инде. Обязательно һәр вакытта һәр елны корбан чалдырырга кирәк дигән менә шуны тотып инде барыбызга да исән сау яшәргә язсын. Һәр беребез дә шундый теләктә булыйк, исән-имин корбанны чалдырып, исән-имин яшәргә язсын. Мотор көннәрне Аллаһ Субхана Тәгалә безгә яратты. Менә без йолаларны үтәргә тырышабыз. Аллаһ Субхана Тәгаләгә буйсынабыз һәм бөтен дөньядагы кешеләргә дә Аллаһ Субхана бәрәкәт бирсен, имам айлаган бүләкләсен. Без менә моторны шатлар ясадык, монда китердек. Менә шу корбан чалада урын ясадык. Менә корбан чаларга теләүчеләр Аллаһка шөкер күп. Сарыклар җитәрлек алып килделәр. Без инде менә хәзрәт бә китәбез агат конторда, анда инде без менә үзебезнең Марсель Фарслан аның ярдәмчеләре инде без бер сыер суябыз, чалабыз. Аның итеннән инде без бүген бер өлешен инде без мохтаҗларга, инвалидларга менә таратабыз. Корбан гаете изге эшләребез белән Раббыбызга якынаю. Быел да гадәттәгечә шәһәрнең юбилейный стадионында 2000-нән артык өлкәннәр мохтаҗлар өчен хәйрия ашы уздырылды. Бәйрәмгә җыйналган халыкны муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин котлады. Барыбызда Корбан гаете бәйрәме белән бик зур рәхмәт. Барыбызга да килгәнегез өчен, бергә Корбан бәйрәмен үткәргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Корбан табынына район башлыгы, аның ярдәмчеләре, эшмәкәрләр, Ознакай нефтчеләре үз өлешен керткән. Мондый изге чараны оештыруда 100-дән артык волонтер катнашкан. Корбан бәйрәме һәр йортка иминлек, күңел көрлеге алып керсен. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Татарстанның социаль тармагында 10 мең тирәсе кеше эшли. Ел сайын республикада яшәүче 1 миллион 700 мең кешегә кирәкле социаль ярдәм күрсәтелә. 114 дәүләт оешмасы эшләп килә. Тармак белгечләре һәр көн сайын күп балалы һәм аз керемле гаиләләргә, балалар һәм өлкәннәргә, инвалидлар һәм ветераннарга социаль ярдәм күрсәтә. Социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, креатив процесслар фабрикасында күркәм чара узды. Ярдәмгә аеруча мохтаҗларга ярдәм кулы сузарга ашыгучылар адресына бирде рәхмәт сүзләре һәм котлаулар яңгырады. Алар өчен әзерләнгән концерт номерлары бәйрәмгә ямь истәде. Халыкны социаль яклау өлкәсе хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме Россиядә ел саен 8 июньдә 2001 елдан башлап билгеләп үтелә. Көн саен катлаулы тормыш хәленә эләккән кешеләргә ярдәм күрсәтү мөһим иҗтимагый миссия. Социаль хезмәткәрләр күп кешеләргә ярдәм күрсәтеп кенә калмый, үз-үзләренә ышаныч арттырырга булыша. Надо по-настоящему, что называется, любить людей. Кешеләрне чынлап яратырга кирәк. Сез моны чын күңелдән эшли беләсез. Сез үзегездә бу профессиональ күнекмәләрне үстерәсез, көннән-көн яхшырасыз. Совершенствуетесь с каждым днем.
Шит кешеләрнең кайгы борчуларын якыннарныкы кебек уртаклаша белүләре өчен, искиткеч чын сабырлык, мәрхәбәтлек һәм эшләренә тугрылык өчен социаль хезмәткәрләр бүген бар тик рәхмәт сүзләре ишетте. Әлмәт районы социаль өлкә учреждениеләрендә 300-гә якын кеше хезмәт куя. Алар социаль яклау идарәсе, опека, ветеран, республика матди ярдәм үзәге хезмәткәрләре. Әлеге структурада эшләүчеләрнең максаты мохтаҗларга булышу. Әлмәт районында яшәүче 61 меңнән артык кеше ай саен төрле түләүләр ала. Авыр һәм җаваплы хезмәтне башкаручылар арасында Фәүзия Фәрхетдинова 31 ел эшләгән вакыты эчендә аның кайгыртуы астында 100-гә якын өлкәннәр була. Бүген аның карамагында 80-90 яшьлек 8 әби. Минем инде авыр әбиләрем бар. Берсе сукыр, пастельдә ята, берсе аягы кистеләр. Шундай әбиләрне карыйбыз без. Әбиләр белән эшләргә ничектер авыл кешесе белән эшләргә яратабыз инде без. Авыл кешеләре, авыл әбиләре белән авыр эш авыр әйе. Ну аларның әбиләрне барыбер аңнарга кирәк. Төрле әби бар арадан. Бар инде характерлары бар, бик йомшаклары. Алла шөкер. Халыкны социаль яклау өлкәсе хезмәткәрләре үзләрен кирәкле һәм мөһим эшкә багышлап, Әлмәт районының социаль өлкәсен үстерүгә зур өлеш кертә. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәрендәге төркемебезгә кереп карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырылган. Әлегә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Ситинская сезнең белән сау булашабыз. Исән саулыгыз.